Татарстан китап нәшрияты Сергей Есениннің сойланма әсәрләрен безнең ана телендә, татар телендә бастырып чыгарды. Бу бик тә безнең өчен әйтергә кирәк кадерле китап. Кем әйтмешли, Сергей Есенин үзе күрсә дә моңа бик нык шатлана куана иде. Һәм шунысы аның бик безгә кадерле. Биредә аның байтак тәрҗемә әсәрләре дөнья күрде, басылды. Анда әйтик, аның тәрҗемәчеләрен инде телгә алсак, биредә Хәсән Туфаннан башлап Зөлфәт, Ринат Харис, Гәрәй Рәхим, Нәр Рәкәй Зәйдуллалар белән бер рәттән монда әле әдәбиятта инде исемнәре танылып килгән, чын әдәбиятның дәвамчылары булган яшьләр, менә Әүзәл Мөхәммәтшин, Гөлүсә Батталова, Лилия Гыйбадуллина, Рифат Салах, аннан килеп Фәнил Гилаҗев, менә аның әсәрләрен тәрҗемә иттеләр. Әлбәттә, Есенин беренче карашка ул гади генә тоелса да, ләкин тәрҗемәчеләрнең әйтүенә караганда да ул бик тә катлаулы шагыйрь, аның образлар системасына төшенү өчен шактый тиртүгә, шактый туз ашыга туры килде дип әйттеләр. Шуннан да ул бик зур талант иясе Есенин. Һәм аның әлеге әсәрләрен бары да безнең тәрҗемәчеләребез җиренә җиткереп эшләп чыкты шикелле. Миңа шулай тоелды укыгач, бик табигый Есенин яңгырый татарчада. Менә аннан соң минем искәртәсем килә бер-берне. Биредә аның ике поэмасы уйналган. Аның берсен безнең инде халык шагыйре Анна Снегина халык шагыйре тәрҗемә итте, Гәрәй Рәхим тәрҗемә итте. Менә аның әле моңарчы беркайчан да тәрҗемә ителмәгән тагын бер поэмасы бар. Бәлки ул аның инде иң билгеле һәм бәлки иң күренекле Есенинне аерата, аның иҗатын, аның талантын, аның күңелен аерата ачкан Кара кеше дигән поэма. Черный человек. Менә шуны тәрҗемә иткән безнең яшь шагыйребез Фәнил Гилаҗев. Мин дөресен әйткәндә аның тәрҗемәсен сокланып укыдым. Есениннең менә бөтен нечкәлекләрен, бөтен образлар системасын ул безнең татар телендә, ана телендә тиешенчә дәрәҗәдә бирә алган, тасвирлый алган.